Шақырала, зияратты несек моторлаған ана. Ол бит һәм кемдә мәңге йорты бит инде. Dedik isimiga Tuvanhat avluning борынгы урамына Әмир Мусин исеме бирелгән. Әй. Кем күзлегенән шулга карарга теләрен дип. Үзегезнең күзлектәнме атайсызмы, әллә нисек? ендәрегезнең күзлегенәнме? Юк инде. Атай әсәйдән инде ул. Атайым бер колхоз булды ул теге. Рәсәйдән азатлык өчен угышта бер кулын калдырып кайтты бит инде. Әсәйем гомер буе мәктәп караны. Олар эшкә өйрәттеләр мине. Эште ентекләп эшләргә. Тогры булырга. Апайым да беләгән инде бит. 52 елда ук отличник кукурузавод Россия итеп биргән, исемдә биргәннәрне. Мин абзыем тоже күп эшләрдә эшләр. Бригадирда булды, конюхта булды. Мин атай әсәйдән күрәмен. Бөтен тәрбияне төпләп уратып уйлаганда инде ул. Атай әсәйдән генә туып, элек бит авыл халкы бер семья күк яшәгән бит. Бер олы кеше белән итәләшеп ойтып каралы, ал вакытта. Әйтә ана, шагалы, синең балай итәләшмәне. Авыл белән тәрбияне, әйе, шулай балаларда. Tuvanhat авылын данлап герой исеме алдыгыз бит инде. Әйе. Хиләгәрәк осрашабыз инде. Теге мине белгән безнең типтәшләр уже күпләре юк. Бар һавай, ихтирам итеп карайлар. Моны мәктәпкә барһаң, мәктәптә бит инде әйтәләр, моны ошо агайгыз, ошо мәктәптә укыган. Горурланып кайтам. Горурланам, что мин именно шул мәктәптә укыган, шул авылда туганмын. Шул Түбәнге Һаның тозлы һуын эсеп үткәнмен дип. Барыбер ирмен дигән кеше, егет миндә кеше үз юл белән барырга тиеш. Мин үз юлымда алганмын. Нефтте әле күргәндә малай түгел инем, шунда нефт чикартырга тотынып киткәс, ул эш миңа охшаны. Энәһенә җебенә тигән шуларда сисеп, шунда эшләп, менә хәзер ялда ятам шуның белән. Мин авылда булһам да югалып калмас идем. Хөрмәтле якташлар, тугандар, бүген ысынданда шундай зур байрам. Бөтәбез дә якын гына тугандар бар. Бөтәбез дә бүгенге байрам менән котлайым. Шулай ешрак осрашып торайык. Матур итеп авылды тотаһыгыз. Күрһәтү өчен генә төзелгән авыл һымак менә бүгенге көндә. Бөтәбезгә дә зур рәхмәт. Һәзер бөтәбез дә байрам менән котлайым. Түбәнге авылы кешеләренең язмышында ил язмышы ла сагыла. Файзулла Валиддин улы Мусин репрессиянан касып Үзбәкстанга китә. Унда республика мәгарифе өлкәһендә эшләй. Зәки Валидиның аркадашы Шаһигали Искәндәров 1918 елда Кытайга сыгып китә. Уның улы Мурат Искәндәр бүген үзенең Башкортостандагы нәселдәшләре менән аралашып яшәй. Искәндәровтарның нәселе Вактамыр һымак ул. Вактамырды бит уйланды. Ничек кенә утама, ничек кенә тамырларын тазартма, ул кайдандыр барыбер килеп сыга. Минең атайдың агаһы Шәһвали ул атайдан башлап һиләп алып китһәм дә хата булмас. Үз вакытында ул Зәки Вәлидиның иң якын аркадашы булып йөргән бит инде. Шул граждандар хугышынан һуң алар бер-бер һәм осрашып бергә булгандар. Һәм шулай ук күп эшләрде бергә эшләгәннәр. Моны бер генә мисал өчен китереп китәргә кирәк. Зәки Вәлидиның язган хатын, Ленинга язган хатын, шул Шәһвали атай итек кунысына тегеп алып барып тапшырган Ленинга. Ул турында хатирәле язылган ул аның Зәки Вәлидиның хатирәһендә. Моны шуныһы бик кызыклы дип әйтәм инде. Ул атай Зәки Вәлиди менән бергә Төркиягә, Кытайга сыгып киткәс, онда ла югалып калмаган. Кытайга сыккас, бу шофер булып эшләгән. Сыккас та шофер булып эшләй башлаган. Шуннан ул йөрткән бер банкирды. Банкирды йөрткәндә ул шуннан үзе банкир булып киткән бит инде. Атай әйтә торган, шул хугышка тиклем Шәһвали агай посылкалар ибәреп торды безгә күп итеп. Ну, посылканың яртыһы килеп итә торган инде безгә. Искәндәровтарда шул ягы бар, алар телде бик яхшы үзләштерә алгандар. Шәһвали атайның балалары
Рауил апай, Сәйдә апай, Мурат абзый, алар бөтәһе югары белем алгандар. Рауил апай Төркия университетында инглиз теле укытып йөргән. Сәйдә апай Америкала, хәзер Нью-Йоркта яшәйдәр бит инде Мәҗит Иднәй менән. Нью-Йорктың университетында француз теле укытып йөргән. Мурат абзый Төркиянең полковник дәрәҗәһенә итеп армиясында хезмәт иткән. Шуннан сыгып китеп Америкага барып, Америкала техник университет бетереп, General Electric компанияһы данлыклы компания битендә шунда инженер булып эшләп, аның җитәкчесе күләменә күтәрелгән бит инде. Ул кытайса, японса, русса, башкортса, төрекчә, төрек теле, инглиз теле аның туган теле һымак бит инде. Французса, немец телләрен ул иркен һөйләшә бит инде. Без шунда монда килгән соракта бик аптырап калдык. Искәндәровтар ыруы бөтәһе музыканы яраталар. Минем атай биюсе булды, курайсы булды, мандолинала уйнады, тальянда уйнады. Һәм моны безнең авылда, Түбәнгәһез авылында яшьләрне өйрәтте, йырларга өйрәтте. За ферма булып эшләгәндә узын арбага ултыртала, күздәрен әйтәлә, көйләп, әгәр дә һез йырламасагыз, мин һезне фермага ултыртып алып бармайм. Дип шулай итеп, аларны моны үзенчә тәрбияви эш алып барган. Шәһвәле Улатай бит инде агасы үзенең балаларын шул Төркиядә сагында, Кытайда сагында, шул Курай менән биеп шул тәрбияләгән. Шугала аның менә хәзер без осрашабыз. Без белмәгән җырларда алар башкортса йырлайлар. Матур итеп, асын көйләрен дөрес итеп йырлайлар. И менә патриотик яктан шул тиклем мин ул Шәһвәле Улатайдан шулай итеп тәрбияләүенә мин бик хупланам инде, хупланам. Мурат абзыйды, Зәки Вәлиде юкка түгелдер инде. Башкортлар оешмаһына мин һине җитәкче итеп калдырам, Мурат дигән инде. Шуннан ул һөйләй менә үзенең осрашкандарын Зәки Вәлиде менән квартираһындагы бүлмәлә өстәл артына ултыртманы бездә. Идәнгә ашъяулык түшәп, шунда аякларны бөкләп, менә без бетә шул башкортларны шунда ултырып хыйлай торган иде. Менә шундай мәҗлесләр үткәрә торган. Шунда ултырып без менә башкорт йырларын йырлай торган идек дип. Минем менә ул да бит инде Айнур 6 тапкыр халыкара конкурсларда җиңүче. Ул баян буенча башкорт халкының менә мәдәниятен ничек күтәрү мәсьәләләрен менә хәзер күтәреп чыга башланы. Шуны мине бик нык шатландыра инде. Я очень рад находиться сегодня на таком большом празднике. И я горжусь то, что я с Кугарчинского района, с деревни Сазово. Я горжусь своим отцом, то, что в данный момент он руководитель Уфимского училища искусств. Недавно защитился, кандидат филологических наук. Нам показал свою большую планку и большой пример для того, чтобы достичь того уровня, которого он достиг. Büyük Vatan Soğuşu'na 26 kişi gitti. Şulardan 14'ü gene eğlenip kayıttı doğan yaklarına. Soğuş veteranlarına, hizmet veteranlarına, balalar rahmet eyler bugün. Түбәнгәһез авылы шәҗәрәһенә исеме алтын хәрефтәр менән язылган шәхес Гумәр Рәхмәтулла улы Искәндәров. Һаз буенда иң абруйлы кеше буларак ул үзенең белеме, заманса фикерләве, хуҗалык итә белүе, хатта һөйләшүе менән тирә-якта өлгеле шәхес булды. Уга карап кеше дөнья көтте, уга карап югарыга тартылды, яхшыга ынтылды. Улатайгыз, картайгыз, көндө белмәне, төндө белмәне. Йөгереп йөреп эшләне, хөкүмәт эшендә эшләне, 20 елдан артык совхоз пасекасында эшләне. Күп бал издават итте, күп күчләр издават итте башка пасекаларга. Шуннан күп медальлар алды, почетный грамоталар алды. Шуннан Мөдәйин ханым 4 медалын алды, 3 серебро, 1 мед.
Ақыр. Ауыл ішінде алып барды. Көтеусені, несайылар исәбін алып барды. 40 елдан артық депутат болды ауылда. Ауыл советі депутаты. Қолынан келмеген іш жоқ ені. Ол hünerді қойдан үйренді. Аталары, қарталары, тұжы шулай намыслы кіші болғанlar, көп құрт тұтқанlar. Біділсе құрт сақытыны, себентішләнені. Меге бары бір. Бұлар соғат үйлерді кейініп сығағын енді ойлап үйренәхін. Ана бет найла келін бет қоланан келген. Құрт тұта, ройды тұта, оны айырға, онды тұта. Юнер үйде olmay келгені. Мен де шындар кәхінде үйрейім. Шулайт, бұлайт, шулайтып, хөз, шулайтып яп. То көрігі әперем, то сүрігі әперем. Шунан бұларды алып сығалар, қайсақта. Шунан яйлап үйренерлер әлі. Ақшайғылары келе, ақса керек, оқырға тіләхелер. Мына шулай, ата-бабанан қалған hünerді хер ташларға ярамай. Мына қалай қадірлеп, hürmet etip durarlar. Nime temni, bol temni. Şulay bit. Onu taşlav yok indi balalar. Qartayığı da etti. Maldı kıskartığız. Hayır asıramağız, kurttu bitirmek ettiğini. Tuşakke yatqas. Etti. Kurttu bitirmek ettiğini. Ғүмәр ағай Искәндәровтың умартасылык эшен улдары Илдар, Юнир, Фирдәт дәвам итә. Кесе улы Зөфәр Искәндәров СССРның спорт мастеры, Рәсәй Федерацияһының халыкара класслы спорт мастеры, биатлон буенча 2 тапкыр СССР чемпионы. Весной, с апреля месяца я приехал в Мраково, в спортивную школу детско-юношескую Кугарчинского района, начал работать тренером. Сам я мастер спорта международного класса по зимнему биатлону, лучший тренер Республики Башкортостан. Когда-то готовил и чемпионов Союза, и чемпионов мира, и 5-кратный чемпион России у меня среди юношей. Такие результаты. Я более 20 лет работал в Салавате. Сейчас вернулся в этот район. Хочу здесь наладить эту работу, готовить кандидатов в мастера спорта, мастеров спорта. Я думаю, что в деревне, в селе есть крепкие ребята. Я думаю, что здесь можно найти талантливых, одаренных ребят и готовить из них хороших спортсменов, чемпионов. Если администрация района, спортивной школы приобретут необходимый инвентарь, лыжную базу, значит, я приложу все усилия, чтобы здесь готовить чемпионов России, мастеров спорта и вообще хороших спортсменов. Үзінің шәжәрәһен білмәгән, туған илен яратмаган кешенән бұл халықтың һәм гомумән илдің ысын патриоты була алмай. Кем үзенең туған авылын ярата, туған теле ярата һәм ошо халкының традициялары нигезендә тәрбияләнә, ул ошо милләттең шәхесе булып формалаша ала. Кызганычка каршы, без әле аңлап йетмәйбез. Һәр халык бәләкәй бу, зур бу күренһен, аны танһындар өчен бик күп эшләргә кирәк. Рухи яктан, билем яһәтеннән, культура яһәтеннән үстерү буенча күп эшләргә кирәк. Һәр халыктың
Көк йөдедә үзенең бер йөдеде бар дип. Шул йөндүз балкыһы өчен шулай ук халыктың, ошо халыктың үзенең, уның вәкилләре өчен нык эшләвен талап итә. Безгә билимле, кыю, айткан сүздән кире китмәй торган яшьләр кирәк. Ир-егет туган дөньяда тик изге эшләр эшләү өчен генә. Нимә бул ир-егеттә кала бул дөньяда? Ул бик күп эшләр эшләп калды дип әйтерлек булды халык. Әлбәттә, балалар күбеһен белмәйҙәр. 5 буынға тиклем, 4 буынға тиклем беләләр. Шулай булһа ла без мәктәптә был эште башланык һәм йыйып барабыҙ инде. Һәм йылдан-йыл быны олардан һораша килә, улар күбәйтә, менә күбрәк белгәндәре лә бар. Мин үҙемдең буынымның шәжәрәһен менә төҙөй башланым инде һәм асыҡланыҡ инде, без 7 буынға тиклем беләбеҙ. Әлбәттә, уның йылдарын, нәйҙәрен асыҡламағанбыҙ, бының өҫтөндә эшләйһе бар әле. Бейемем түбәнге һаҙҙың сыҡҡан бит, түбән һаҙҙа тыуған. Шуның буйынса беҙ Искандаровның шәжәрәһен эшләнек. Бәғәт беҙ алдан белгәс тә яҙғыһын уҡ Өфөгә архивҡа мөрәжәғәт иттек. Шунан һуң эҙләнеүҙәр алып барыу һөҙөмтәһендә 700 йылға тиклем эҙләп таптылар. Мен ҡыҙым 5-нче класты тамамланы, Искандаров Әлиә бит инде. Ул һорай инде, ҙур ғына ҡағыҙға төҙөлгәндә алғайныҡ Өфөнән бирелгәнде. Был нимә ул? Аңлатам инде. Элек-электән башҡорттар үҙҙәренең 7 буына тиклем белергә тейеш булғандар. Һәм шул 7 буыннан һуң ғына, мәҫәлән, ҡыҙҙар кейәүгә сығалған, егеттәр кәләшә алған. Балаларҙың һаулығына ла бәйле булған бит инде. Алла бирә шул бейемдән тәбинде. Хараша, яйлап. Тарих дәрестәрендә, тормош сабаҡтары, мәҙәниәт дәрестәрендә бындай шәжәрәне өйрәтеү бик уңайлыраҡтыр, еңелерәктер тип уйлайым. Йыр дәресләрендә лә әйтәйек, менә Лебезники, Лебезар йырҙары менән тарихи йырҙарҙы ҡулланып, Ҡаһын түрә йырҙарын ҡулланып, беҙ балаларға